Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Тиз, артык мәшәкатьләрсез һәм уңайлы күп функцияле үзәктә дәүләт пошлинасы һәм башка хезмәтләр өчен пост терминаллар барлыкка килде. Битлек булмаган очракта штраф шәһәр мэры җәмәгать транспортын йөртүчеләрне контрольдә тотуны көчәйтергә кушты. Дөнья эт күзләре белән. Күзләре күрмәүче хуҗаларын һәр җирдә һәм һәр кайда затып йөрүче этләр нинди булырга тиеш? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 49 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 8 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 16 мартка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 18782 очрагы билгеле. Аларның 15419 терелгән, 65 узган тәүлектә. Тиз, артык мәшәкатьләрсез һәм уңайлы. Минем документлар күп функцияле үзәкләрендә дәүләт пошлинасы һәм башка хезмәтләр өчен пост терминаллар барлыкка килде. Лилия Гатина аларга ихтыяҗы булу-булмавын белде. Шәһәрнең күп функцияле үзәгендә пост терминаллар урнаштыру узган ел пандемия башында ук башланган. Минем документлар республика офисының Чаллы филиалы башлыгы Евгений Варго сүзләренә караганда, хәзер гариза бирүченең белгечтән читкә китмичә түләү мөмкинлеге бар. Бу хезмәт күрсәтү вакытын шактый киметә. Это было сделано для удобства наших заявителей, ввиду того, что 6 терминалов, которые установлены в здании, не могли своевременно и быстро обслужить всех желающих. То есть госпошлину очень многие заявители оплачивают. Именно поэтому было принято решение установить напротив каждого окна, в каждом окне посттерминалы. Бүгенге көндә функцияле үзәктә генә дә 70 пост терминал урнаштырылган. Шәһәрдәшләребезнең күбесе яңа хезмәттән файдаланырга да өлгергән. Алар сүзләренчә, бу кирәкле һәм файдалы яңалык. Для меня это очень удобно. По крайней мере, сейчас наличку не ношу с собой. И очередь не надо стоять. Достаточно удобно, да. Раньше приходилось квитанции оплачивать, эти госпошлины в банке. Сейчас, получается, можно прийти в МФЦ и оплатить все это на месте, не тратя лишнее время на поход в банк. Хәзерге вакытта күп функцияле үзәк хезмәтләр күрсәтү иминлеген киңәйтте. Мисал өчен, шәхсән килү мөмкинлеге булмаган кешеләр өчен күчмә хезмәт күрсәтү каралган. Моннан тотыш килеп туган сораулар буенча кайнар элемтәгә 8-843 222 06 20 номеры буенча мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Лилия Гатина, Александр Кощеев, Яңалыклар. Роспотребнадзорның Татарстан Республикасы буенча идарәсе эшмәкәрләр өчен ачык ишекләр көне үткәрә. Чара 18 мартта көндезге 12-дән кичке 4-кә кадәр узачак. Бу көнне Чаллы территориаль бүлеге белгечләре үз компетенциясе чикләрендә консультацияләр бирәчәк. Кабул итү Низамеддинов урамы 14-нче йорт 3-нче кат адресы буенча 32-06-07 телефоны аша алдан язылу юлы белән үткәрелә. Консультациягә язылган эшмәкәрләр, битлекләр, респираторлар белән файдаланырга тиешләр. Санитар чаралар турында онытканнар. Шәһәр мэры Наил Бәгъдиев иртәнге аппарат киңәшмәсендә җәмәгать транспортын йөртүчеләр турында шулай дип белдерде. Тулырак калдагы материалда. Всегда соблюдаете эпидемиологические требования? Маску носите? Да. Почему? Положим так. Шулай тиеш, сораштыруда катнашкан машина йөртүчеләр арасында бу битлек режимын саклауда бердән-бер сәбәп. Берәүләр чыннан да кагыйдәләр буенча битлекне кия һәм рейс вакытында аларны салмый. Икенчеләре исә борыннан түбәнрәк төшереп яки бөтенләй бер колагына эләктереп, аны галочка өчен генә куллана. Чаллы мэры Наил Бәгъдиев билгеләп үткәнчә, кагыйда бузу очраклары бар. Күзәтүчелек ведомстволарыннан штраф белән котылып булмаса да, ковид исә андыйларны кичерми. Неизвестно, что нам принесет весна, хотя она наступила. Специалисты прогнозируют рост числа заболеваний. Поэтому все те меры, которые определены постановлением правительства Республики Татарстан, они неукоснительно и жестко должны выполняться. Белгечләр уйлавынча, авырулар саны алга табада артырга мөмкин. Хезмәт күрсәтү өлкәсендә эшләүчеләр дә моны аңларга тиеш. Битле хакимиятләрнең теләге түгел, дөрес файдаланганда профилактиканың нәтиҗәләре чарасы дип билгеләп үтә шәһәрдәшләр. Везде, в магазине, вот сейчас МФЦ была, везде ношу масочку. Нормы соблюдаете? Соблюдаем. Чтобы не заразиться, детей не заразить. А если в общественном транспорте? Если я маску забыл, то я одеваю шарф.
Узган елның март айы белән чыгыштырганда таләпләр булай да бик аз иде дип билгеләп үттеләр башкарма комитетта. Предприятие җитәкчеләренә үз хезмәткәрләрен тикшерергә киңәш иттеләр. Әгәр әңгәмәләр булышмый икән, димәк штраф салырга дигән нәтиҗә ясады Наил Мәгъдиев. Лилия Гатина, Диана Малярова, Александр Кощеев, Яңалыклар. Салым бурычлары булган шәһәрдәшләре вакытлыча социаль түләүләр алудан туктаячак. Хәзер 16 яшькә кадәр балалары булган гаиләләр, күпбалалы гаиләләр, хезмәт ветераннары, 20 мең сумнан кимрәк пенсия алучы пенсионерлар, инвалид балаларны карау күзәтүне гамәлгә ашыручы кешеләр салым бурычлары булган очракта вакытлыча социаль түләүләр алмаячак. Әҗәтлеләр бары тик бурычларын түләгәннән соң киләсе айдан башлап кына пособиене алачак. Моннан тыш аларга түләүләрне алмаган айлар өчен дә акча күчереләчәк. Бу этләр рестораннарга бара, җәмәгать транспортында йөри һәм билетсыз сәяхәт итә ала. Аналарның эшләре үз хуҗаларын һәр җирдә һәм һәр кайда озатып йөрү. Сүз хуҗаларына тирә-юньдә яраклашырга ярдәм итүче, юл күрсәтүче этләр турында. Сукырлар җәмгыятендә безгә койрыклы дусларының алар тормышында нинди роль уйнавы хакында сөйләделәр. Эт баласыннан махсус мәктәптә өйрәнә башлавыннан алып яңа хуҗасына килеп эләккәнче 2 елла вакыт үтә. Татарстан Республикасы елга 1 яки 2 юл күрсәтүче эт бирә. Шуңа күрә әлеге этләргә мохтаҗ кешеләргә бик озак үз чиратларын көтәргә туры килә. Я ЦРУ ждал длительное время, около 5 лет, после того, как я встал в очередь за собакой-проводником. Меня вызвали в школу нашего Всероссийского общества слепых, где обучаются эти собаки. Пригласили, и мы, соответственно, с Церой 2 недели прожили там, познакомились, и я ее привез сюда к нам. Юл күрсәтүче этләр ролена еш кына лабрадор токымын сайлыйлар. Алар җиңел өйрәтелә һәм кешегә тиз ияләшә. Шулай ук озатып йөрүче этләр арасында немец овчаркасын, доберманны һәм хәтта ротвейлерны да очратырга була. Моннан тыш этләр үтемле мөхит буенча инспекторда. Хуҗасы аның белән юл күрсәтүче этләр кешеләргә карата кагыйда бозучыларны ачыклау буенча рейдларда үткәрә. Доступная среда программы есть для всех организаций, для всех учреждений и организаций, в том числе транспорта. К сожалению, в городе у нас пока ситуация нестабильная в этом плане. Нам приходится даже выезжать на мастер-классы, на рейды вместе с ЦР. Юл күрсәтүче эт 10 ел хезмәт итәргә тиеш, шуннан соң ул пенсияга җибәрелә. Кагыйдә буенча эт махсус мәктәптә кайталырга тиеш, ләкин күп очракта хуҗалары 4 аяклы дусларын гаиләдә калдырыр өчен гариза яза һәм аңа ярдәмче алу өчен яңадан чиратка баса. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, юл күрсәтүче этләрнең үз һөнәри бәйрәмнәре дә бар. Ул 28 апрельдә билгеләп үтелә. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән бүгенгә сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. С 15 по 21 марта долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, пила рыбица. Все от производителя. ТЦ «Грин», 1-й этаж.